Чираттагы котлау сәламен без Татарстан Республикасы Нурлат шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек матур юбилеен Ульяновск шәһәрендә туып үскән милләттәшебез Хасанзянов Рифкат Усманлы каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны ихластан әнисе Кәүсәрия Ибраһим кызы, бер туган апасы Розалия, племяннигы Ирек, племянницасы Резида гаиләләре белән котлыйлар. Бик игелекле, көчле, әмма шул ук вакытта сентименталь, юмор хисе белән тулы күңелле якын кешебезне, сөекле улым, абыебызны бүген котлап китер алдыннан матур узган гомер юлларына да күз саласы килә. Кыш уясында ни күрде шуны эшләделәр. Менә безнең әтияни дә икәү бергә 62 ел матур гаилә булып гомер кичерделәр. Кызганычка каршы быелгысы елны әтиебез бакыйлыкка күчте. Безне 3 балаларын матур итеп, мәхәббәттә, тынычлыкта, итәгатьле булып тәрбияли алдылар алар. Шунлыктандыр, бер туганнар арасында аеруча җылы хисләр тантана итә. Барыбызны да Аллага шөкер укытып, олы тормыш юлына чыгардылар. Рифкатыбыз Ульяновск шәһәренең төзелеш техникумын тәмамлады. Башлап СМОга мастер булып эшкә урнашты. Аннары комсомол юлламасы буенча Түбән Вартовск шәһәренә китте. Анда үзенең мәхәббәтен, булачак хатынын Халидәне очратты. Менә инде 35 ел алар, шушы көннән алып бергә гомер итәләр. Икәү бергә алар Ульяновск шәһәренә кайталар. Озак та вакыт узмый, кабат комсомол юлламасы буенча Себерне яуларга китәләр. Ямал-Ненец автономияле округында яши башлыйлар. Анда 2 улларын, 2 баһадирларын дөньяга китерәләр. Бүгенгесе көндә инде алар лайыклы килеш әби, бабай атамасында йөртәләр. Себердә 25 ел гомер итеп, Нурлат шәһәренә күчеп кайттылар. Һәм аннан өй сатып алып, Аллага шөкер, лайыклы ялда вакыт үткәреп гомер кичерәләр. Яратып балык тотарга йөриләр. Үз бакчаларында җиләк-җимеш үстереп вакыт уздыралар. Яраткан улым, абыебызны бүген ихластан юбилее белән котлыйсыбыз килә. Кадерлеләребез, рәхмәт сезгә. Безне якын итеп күреп, бер кайчан да онытмыйча яшәгәнегез өчен. Шөкер, безнең шатлыклы мизгелләрдә дә, авыр вакытларда бергә уза. Бу алда да шулай булсын иде. Сезгә алтын, бриллиант туйларыгызга кадәр барып җитәргә насыплар кылсын. Бала-аныклар хәсрәте татырга язмасын иде ул. Без сезнең белән бик горурланып, сыкланып яшибез. Февраль аенда тулыпсың, җылы кояшка төренеп, шуңадырла карастыннан чыккан чәчәктәй күренеп. Авыр сүзләр әйтә белми, кыенлык китермисең, бер кайчан бер авырлыклар кемгә дә җиткермисең. Таң калабыз. Хылкың синең алтын бәясе төсле. Бигрәкләрдә булдың абый син сабыр һәм дә көчле. Алга таба бәхет телик, анысы кирәк тормышта. Истәвенә шатлык белән бирсен Ходай уңышта. Котлы булсын, матур узсын синең гомер бәйрәмен. Кабул ит без якыннардан җыр һәм теләк бәйләмен. Хөрмәтле Рифкат абый, якыннарыгызның изге теләкләренә без чын күңелдән кушылабыз. Алар сайлаган җырны бүләк итеп, сезнең хөрмәткә тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Күпме әллә әзмәде, көндә бер көн
yığılmağın şatlıqları atqan bir məbir Durmuş rəxətində, sağlıq bəxətində Yeşi gəli şulay bir gəgir Яшьлек кире кайткмас, яшьлек булса